Район территориясында 70 объектка кадар шәхси сак оешмалары һәм тиз арада жауап бирү төркемнәре саклана. Петречнең үзендә Росгвардиянең ведомстводан тыш сак бүлегенең 4 экипажы сменалап хезмәт итә. Группа задержания АВО по Пестричинскому району. Основной их задачей является это охрана объектов на договорной основе, своевременное реагирование на сигналы тревоги с охраняемых объектов. Росгвардия хезмәткәрләре гражданнарның куркынычсызлыгын тәэмин итәләр, җинаятьчелекне кисәтү һәм булдырмау эшендә актив катнашалар. Бу юлы прапорщик Артем Корнеев һәм өлкән сержант Сергей Овчаркин алмашка басты. Мы находимся в центре села Пестрецы, это наш центр поста. Наша главная задача – охрана объектов, квартир, домов, непосредственно незамедлительный выезд на срабатывание сигнализации. Выезд должен осуществляться в короткие сроки. Росгвардия бүлекчәләренең тагын берсе лицензия рөхсәт эше. Безнең районда утлы корал әйләнешен полициянең өлкән лейтенанты Илшат Гәрәев контрольдә тота. Узган ел шәхси сакчылык эшчәнлегендә корал әйләнеше өлкәсендә хукук бозулар өчен 39 граждан административ җаваплылыкка тартылган. Агымдагы елның 3 айында 38 административ хукук бозу очрагына юл куелмады. На территории Пестричинского района зарегистрировано 870 владельцев оружия, у которых на руках 1400 оружия, соответственно, огнестрельное оружие с нарезным стволом, охотничье гладкоствольное оружие, огнестрельное оружие ограниченного поражения. Зарегистрировано 4 ЧОПа, частная охранная организация. Мы осуществляем контроль за всеми ими. Росгвардия хезмәткәрләре эш көннәрендә дә, бәйрәмнәрдә дә үз хезмәтен дәвам итәләр.